Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Көңіл беріп қылған ғамәл әлбәттә бір кімді bir taraf қалдырмай. Siz Татарлар тапшыруын қарайсыз, бүгінгі шығарылышта. Шәхестәрді археолог мұғалим Альберт Ниғамбаев. Біздің Алабуға жерлігінде табылған балғар сауыты бұл Салтовский дебесінде бар. 9-шы ғасырның ақыры, 10-шы ғасырның башы бұл әлі Ибн Фатланнар заманы. Ішкен ауылынан Шираттағы репортаж. Ең бірінші йорт сіздікі көтерілді. Ха. Көңілден ішкісі. Передайте пулмай, он чувствуем. Тümende Büyüşçüler Festivali. Вы перепрыгиваете через лужу. Как вы? Прыгнули и... Нет, 3 шага. Раз, два, три. Tapşırığımız hakkında tarihi kadr sahifesi. Dayanma kanalının 20 yıllığı turunda şileşunen devam ettiren. Studentlardan тұрған Алабуға археологик экспедициясы ең яқшы һәм нәтижелілерден санала. Аны инде 30 елға якын Альберт Ниғамбаев жетекли. Үз вакытында Алабуғаның 1000 еллыгында нәкъ менә аның төркеме исбатлаган. Моннан тыш Альберт Ниғамбаев әле Алабуға институтында гомум һәм ил тарих кафедрасы доценты. Чаллы дәүләт педагогика университетында тарих һәм аны укыту методикасы кафедрасы доценты. Бу инде күпме яшьләргә туган ягының тарихына мәхәббәт уяту дигән сүз. Шәхесләр сәхифәсендә археолог мұғалим Альберт Ниғамбаев турында сөйләрбез. Борынлы, күзітлі, құлақлы, то есть зооморф стилінде түшілген кувшин, енді бұл әйме балғарнықы, ол өзі Кирмен шәһәрлігінен. Шол вақытта, мәселен, анда бар, мұнсы уғырларға қараған сауытса ба. То есть бұл венгрларның туғаннары мында яшәгән, алар біздің халыққа кіріп еребетәләр. Альберт Ниғамбаев табылдыклар турында көне буе сөйләргә әзер. Алабуға институтында урнашкан әлеге музей 2012 елда ачыла. Биредә бер кайда булмаган экспонатлар бар. Мисалга, Ирактан кайткан материаллар. Шулай да иң кадерлесе археологик экспедицияләр вакытында табылганнары. Ана шул бизәлү әйберләре, көмештән, асмалар. Біздің Алабуға жерлігінде шундай балғар сауыты бұл Салтовский дебесінде бар. Ватылмаған, етілмеген. Бұл Тойма елғасы бойында табылған сасуд. 9-шы ғасырның ақыры, 10-шы ғасырның башы бұл әлі Ибн Фатланнар заманы. Ибн Фатланнар, Алмышханнар заманы сасуды. Музей студентлар қолы белән төзелгән дисәк тә ялгыш булмас. Альберт Ниғамбаев җитәкчелегендәге археологик экспедицияләр белән кайда гына булмыйлар. Инде институтта 1994 елдан археологик түгәрәк эшләп килә. 148 фрагментов. Тау кадәр йөлгән меңләгән кыйпылчыктан савыт та төзеп куя алар. Бер шундый савыт белән айлар буе утырырга мөмкиннәр. Бу бик зур түземлек сорый. Студентлар шулай көнне төнгә ялгап утырырга әзер икән, бу һичшиксез Альберт Ниғамбаев казанышы. Альберт Зуфарович ул кешене кызыктырырга белә. Ниндидер изюминкасын табау. Шуның өчен инде мин килдем дә, шунда калдым. 14-нче елда бетереп, аспирантурага кереп инде. Монда бергәләп Альберт Зуфарович белән Алабугада казыйбыз, Мамадышта казыйбыз, икенче җирләргә дә йөрибез Татарстан буенча казырга. Менә анарга бик зур рәхмәт. Альберт Ниғамбаев 1967 елның 15 сентябрендә Пермь крае Арда районының Ашап авылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе дә, бабасы да заманында мулла булган, белем биргәннәр. Әтисе озак еллар мәктәп директоры булып тора, туган якны өйрәнә. Бөтен тирә-як авылларда йөреп аларның тарихын туплый. Үз авылларында туган як музее да ясый. Әнисе рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Туган якка мәхәббәт, тарихка мәхәббәт әтиен алсак инде, әдәбиятны ярату, рус әдәбиятын, татар әдәбиятын ярату, аны аңлау безгә әнидән килгәндер. Безнең бөтен туганнар, абзыйлар, тутайлар, бөтенесе дә югары белем алган кешеләр. Шуларның ярсынан күбрәге тарихчылар. Мәктәпне тәмамлагач 16 яшьлек Альберт Ниғамбаев 15 чакрым ераклыктагы авылда балалар укыта. Аннан армияга китеп Чих гаскәрләрендә Тяньшаньда хезмәт итеп кайта. Соңрак Пермь дәүләт университетының тарих факультетына керә. Пермьдә укыган вакытта инде
Татарстанга омтылыш бар бит, тартылыш бар, омтылыш бар. Монда ИЭЛИ дип әле Институт языка, литературы, истории шунда килеп, Фаяз абый белән аның эшләре белән таныш иде. Мин Фаяз абый белән танышып, Фаяз абый аннан мине алып барды инде. Мин Пермдә укыйм, киләм 2 айга, 3 айга бер мәртәбә. Фаяз абый миңа инде китаплар тияп җибәрә, мин шул археологияны, татар тарихынан. Галим Фаяз Хуҗин аша тагын бер остазы, танылган археолог Альфред Халиков белән дә таныша. Шушы очрашу бөтен язмышын билгели. 1993 елда Пермдә укуы төгәлләнгәч, күп кенә кызыклы тәкъдимнәр килсә дә, ул Казанга укырга килә. Һәм шул ук елда Алабугада казу эшләрен башлап җибәрәләр. Альфред Хасанович әйтте дә, курыкма, бу синең ссылкаң бер генә елга, 1 ел монда эшлисең, менә бу институтта күрсәтте инде. 1 елдан соң мин сине алам Казанга. Ссылка инде 30 ел был, 30 ел була. Минем монда төпләнүемә хәзер, мәсәлән, Казанга барам, 1 сәгать, 2 сәгать. Ходаем айырмасын мине Алабугадан дип, шаба-шаба кире кайтам Алабугага, чөнки шәһәр бик искитмәде бу шәһәр. Казу эшләрен башлаганда Алабуганың 800 еллыгын исбатлау хыялы була. 1997 елда институттан ерак түгел генә бистә урынына тап булалар. Килеп чыкты мөселман зиратлары, килеп чыкты йорт урыннар, килеп чыкты урлар, шукырлар. Алабуга музей-тыюлыгы алар да әкренләп безгә ярдәм итә башладылар инде. Казан галимнәре безне инде бу эшләребезне хупладылар һәм ярдәмгә килделәр. 97 елда без беренче зур конференция үткәрдек. Анда җыелган галимнәр әйтәләр: "Сезнең материалларыгыз 8 ел гына түгел. Сез биргән материаллар, шәһәрдән биргән материаллар, алар күпкә борынгырак." Эш тагын да ныграк кыза. Әкренләп Алабугага 1000 ел булуын исбатлыйлар. Безнең як тарихы белән бәйләнгән шәһәрләр, алар комплекслы даталау белән генә даталана. То есть анда аның истәлекләре булырга тиеш. Бистәләр, каберлекләр, бизәнү әйберләре, савыт саба юруша килгән әйберләр булырга тиеш. Әгәр дә савыт саба җирле халыкныкы гына икән, бу бит авыл. Килгән әйберләр булса бик күбәйме, ул бит сәүдә, һөнәрчелекне күрсәтә. Ана шулай комплекслап информацияны җыйганнан соң гына без күрсәтәбез. Ул татар җанлы шәхес. 1990 елларда мәйданнарга чыгучыларның берсе. Остазы Альфред Халиков аңа бу төбәктә татар тарихын күтәрергә дип әйтеп калдыра. Альберт Нигамаев институтта да укыта башлый. Моңа өстәп биредә татар гимназиясендә белем бирә. Әллә нәрсәләр үткәрәдек без. Бәйгеләр, конкурслар. Шул ук вакытта 94 ел, 94 еллар без монда ачтык татар бүлекләре тарих факультетында. Ул вакытта Татарстан тарихы, этнология, археологияны татарча укытканнар. Кызганыч 2-3 елдан бу эш сүлпәнләнә башлый. Бик кызык үзенә күрә апробация иде. Һәм хәзер инде мин шушы үземнең позициямны әйтә алам. Татарча югары белемне биреп була. Татарча югары белемне сыйфатлы, конкурентлы югары белемне биреп була. Иренергә ярамый. Шундый мөгаллимнәр була бит, башта аның таләпчәнлеген аңлап бетермисең, ә инде еллар үткәч биргән белемнәре өчен рәхмәт укыйсың. Альберт Зөфәр улы турында да шундыйрак фикерләр ишеттек. Кырыс, бик таләпчән, бик анда, бик куркыныч абый. Шайтып килә ул буындан буынга дип әйтик. Сөйләп бер-берсен куркытып бетерәләр. Шуңа мин бәлкем кулай әйберләрдә, чөнки мин аудиториягә керәм, минем студентлар бөтенесе дә. Бүтән укытучылар зарлана, мәсәлән, ярты саңгына утыра әйтик укучыларның. Минем ул проблема юк. Ә менә археологик экспедицияләр бөтенләй башкача. Монда инде Альберт Нигамаев башкалар белән бер казаннан ашый. Уртак кашык, бер палатка бүлешә. Үзеңнең нәрсәңдер бар икән синең савытың, сумкаңда, бүлеш. Без шулай итеп тәрбияләйбез, беренче курстан башлап, теге яшеп, ашау, анда нәрсә эшләү, андый нәрсә бездә юк. Безнең шуңа экспедиция, Алабуга экспедициясе белән ул аерылып тора. Зан галимнәребез дә моны әйтә, безнең белән эшләгән Алабугаларны чакырырга кирәк. Алар кызу эшли, белеп эшли, һәм аларда дисциплина.
Археологик экспедициялар вакытында иртәнге 5-5 яртыда да торырга туры килә. Кай вакыт төне буе йокламыйча эшлиләр. Альберт Нигамаев җитәкләгән экспедицияләр аша 2000-нән артык кеше үткән. Шунысына әзер булырга кирәк. Кай вакыт табылдыклар күпләп чыкса, икенче юлы бөтенләй бер нәрсә табылмаска мөмкин. Ниндидер шундай кичкенә генә уңышсызлыкларга, мәсәлән, юлыгып, күңелең төшсә, син бернинди ачыш ясый алмыйсың. Археологиядә бернинди уңышлыклар, археология тарих фәннәренең иң авыр фәне. Әле кич ягыннан да авыр. Материал яктан да, финанс яктан да бик зур чыгымнар таләп итә. Булай гына чыктың да бакчада кирәк белән бәрәңге бакчасында казны бирү түгел, аның рөхсәтен алу гына безгә күпме авырлыкка туры килә. Ел сайын Мәскәүдән рөхсәт алабыз бит. Шунысы игътибарга лаек Альберт Зөфәр улы эшен ярата, хезмәтеннән тәм таба. Бу көннәрдә минем дәресләрем юк. Расписание шулай төзелгән. Киндә дәресем юк. Ләкин сагат 9-да мин как штык монда килеп басам, шул керамика белән студентлар, проектлар эшлибез без, грантлар уйнап алабыз. Мәсәлән, бер студентым. Аның студентлары Россия күләмендә конференцияләрдә катнаша, беренче урыннар ала. Димәк, хезмәтенең дәвамчылары бар. Моңа өстәп үзенең 2 кызы да укытучылык һөнәрен сайлаган. Яшь чакта, хезмәт иткән чакта да берничә мәртәбә булды шундый очраклар, кайсындыр хәзерге күзиктән карыйм, монда бит тере калып булмыйдыр. Монда бит все, бетте. Шундый очраклар булды минем. Тау арасында да инде хезмәт иткән вакытларда да. Аннан соң Ходай Тәгалә сине алып калган икән, ул чакта инде. Ул сине нәрсәгәдер алып калган. Вот сиңа ниндидер эш шикләгән. Балалар укыту, татар тарихын өйрәнү, татар мәдәниятен күтәрү, вот шулдыр. Миссия безнең. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Алабуга шәһәре, Татарстан Республикасы. Инде узган тапшыруларыбызда игълан ителгәнчә, Курган өлкәсе Шадрин районы Эшкин авылы 7 май көнне булган яңгырдан бик каты зыян күрде. Бөтен дөнья халкы дәррәү күтәрелеп ярдәм кулын сузды. Без исә изге мәл кылучылар хакында һәр даим җиткереп килдек. Бүген авыл ни хәлдә? Нинди яңалыклары бар? Төзелеш башланганмы? Шундый сораулар белән без кабат юлга кузгалдык. Сезнең игътибарыгызга Ләйсәнә Садырдинованың Курган өлкәсеннән махсус репортажы. Менә бу Татарстан бүләге. Монда әлеге материал авылның 78 йортына җитәрлек. Курган өлкәсе Шадрин районы Эшкин авылында Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендә узган сәяхәт Милли шураның бюро утырышын үз эченә алды. Делегатлар авылны йөреп чыкты. Андагы төзелеш барышын карадылар. Без бу хакта җиткергән идек инде. Этот дом строится по сертификату. Тот дом тоже строится сертификату. Дәвам итик. Билгеле, без авылдагы үзгәрешләрне аның халкы белән аралашу вакытында барладык. Авылда үзгәрешләр күп. Хәзер инде менә безне юбындыру шундай нәмә, бездә бит бөтен мусулман халык эшли. Бөтен мусулман дөньясы бик ярдәм итә безнең халыкка. Өйләр сала башладылар. Мин менә авыл буенча йөреп чыгам да фотографияга төшереп йөрим. Для истории сезнең эшләгән әйберләрегезне соңын чыгарып, клип булса да, альбом булса да эшләп куермын диеп. Безнең менә бер өй түбәгә хәзер эшләнеп куйган уже Самигулла абыйга. Вот ондан соң оннары безнең мәктәп кабатында 2 солынып ята, безнең укытучыларга, онысы да безгә бик әйбәт ник дисәң, ул укытучылар бездә калачак эшләячәк. Шуннан безнең мәктәп булса, авылда, бөтен авылда исән-сау, ямны тормышы булып китә. Бүген бик ямны көннәр безнең. Менә мин бодайым янып киткән, бодайымны сатып трактор алырмын дигән. Бүген мечтамыз була, миңа трактор алып килде Татарстан. Вот, хәзер өйебездә инде, өйдә тоже өем зур иде. Хатыным белән гел әйтеп тора торган без. Зур өйдә торып калдык, кичкәрәге булып кирәге безгә. Алла Тәгалә уйлап торды, һәм Татарстан тохой безгә исол бирә, бик зур тел кичкәрәк кенә. Онысы да мечтабыз була. Бер яктан менә шулай булды. Менә Сәхифә ханым теге вакытта әйткән идегез, малларым калды басуда дип, сарайым янды дип. Менә сарай төзелдеме? 60 сум бирделәр бит, 60 мең. 50 мең бирделәр дә 10 мең. Шуңа менә забор иттердем дә, шул моны сарай эшләттердем, мулларымны каплагалы кирәк бит.
Шуңа коплат нидем эшләп булдым менә. Юлладым да холыкны юллап шулай 60 меңемне. Шулай иттем. Вот файдасы булсын мәйтәм бераз булса да. Әлхәмдүлилләh шөкер, йортымны көтеп булырмын инде Ходай бурсы. Эдуард Әфенди монда, вот аларныкы гаиләсе бар, 6 кишелек, бер этажлы, 9-дан 7 квадратный метр. Алла берсә, кышка хәдәр салып бергәләрбез. Алла берсә. Сезнең ничек күңелегездә? Крупна? Күңел ошылай инде менә. Рәхмәт, что булышкалы килгәннәр. Әле теге юлы сөйләшкәндә бик төшенкелек белән сөйләгән идегез. Бүген инде ничек? Бүген инде әйбәтрәк уже, настроениелар әйбәт. Күңелләр. Алдан тачы. Көне-төне чүтле сыктап йөрмәдек. Авылда каласыз, рәхәтләнеп яшисез. Калабыз. Бөтен дөнья булыша эшкин авылы халкына. Бу көнне беренче булып төзелеп беткән йортка туктадык. Иң беренче йорт сезнеке күтәрелде. Передача булмай, аны чувствуем. Күз яшьләнә. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Эшкин авылы, Курган өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмәндә биючеләр фестивале. Вы перепрыгиваете через лужу. Как вы? Прыгнули и 3 шага. 1, 2, 3. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам итә. Лезгинка, танго, хип-хоп, татар биюләре bir мәйданда дистәләгән халыклар биюе. Татар киләре һәм биюләре халкыбызның милли хәзинәсе. Биючеләр шәһәре фестивалендә безнең төмәндәге хезмәттәшебез дә булып кайтты. Вы перепрыгиваете через лужу. Как вы? Прыгнули и 3 шага. 1, 2, 3. Баян моңларына кушылып, Ислам Сабин һәм Гөлнур Хакимова Төмән өлкәсе хөкүмәте бинасы каршында төмәнлеләрне татар биюенә өйрәтте. 30 ел эчендә татар мәдәнияте үзәге укытучылары берничә буын укучы тәрбияләгән. Шәһәрлеләр татарларның тыпырдап биюләренә беренче адымнардан ук гашык булды. Төмәндә татар дигән исемдә әскип яңгырый. Мәсәлән, әйтимне сабан көне күрәләр, шуның белән беткән. Кайдадыр булса концертка алар бармаслар, нәмәндәге халык. Телевизорны карамаслар. Татар биюе биюче шәһәр фестивалендә тәкъдим ителгән 16 стильнең берсе. Бер үк вакытта күрше мәйданчыкларда Аргентина тангосы һәм вальс көйләре дә ишетелә. Мы разную культуру танцев показываем большому количеству тюменцев. И если бы не это мероприятие, большинство из них никогда бы и не увидело ни этих стилей, ни этих направлений, ни этих ментальностей танцевальных. Хорошо, пошли. Идем. Оештыручылар татар биюен бик күп башка биюләр арасында бик теләп кабул итте. Без төмән тамашачысына татар биюе мәдәниятен тәкъдим итү мөмкинлеге белән бик горурланабыз. Ул үз үзен тәэмин итә, аерым рәвештә яши. Җирле осталар аның үзенчәлеген саклап кына калмыйча, Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләрендә даими рәвештә яңа белемләр алып, үзгәрешләр дә кертә ди оештыручылар. Татар халкы үзенең йөзе бар, үзенең биюләре бар, үзенең мәдәнияте бар, теле бар. Минемчә, бию җырягыннан аерылып тора. Татар мастер-классларында катнашучылар арасында инде икенче тапкыр Ислам Сафин һәм Гөлнур Хакимовадан тәҗрибә эзләп килүчеләр дә бар. В прошлом году также посещала мастер-класс по татарскому народному танцу. В этом году намного легче получается. Ну, то есть из-за того, что в прошлом году были, примерно понимаем, что это такое. Сложности только из-за того, что совершенно другой вид танцев, и приходится немножечко ломать систему, которая выстроена годами в своем виде танца. Биюче шәһәр фестивале 16 бию стилен тәкъдим итүче бию коллективлары катнашында гала-концерт белән тәмамланды. Татар биюе гала-концертта 3 тапкыр тәкъдим ителгән. Себер яшьләре коллективы Вак Бәлеш ансамбле башкаруында һәм шәхси программада коляскаларда спорт биюләре буенча төмән чемпионы Жасмин Бикбаева башкаруында. Диана Бекмуллина, Рустем Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга чигереп, республика телевидениесының тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп
татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Ишәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ тарихына багышланган сүземне дәвам иттерәм. Хәерле иртә тапшыруның бәйрәмгә багышланган чыгарылышында кызыклы сюжетлар, күренекле шәхесләр турында сөйләү мул булды. Алып баручылар тапшыру башлангач тында ТНВ-га багышланган викторина игълан иттеләр һәм аның шартлары белән таныштырдылар. Хәзер тапшыру барышында барган сюжетларны үткәреп, алып баручыларның викторинага нәтиҗә ясау өлешен күрсәтербез. Беренче тапкыр кайчан хәерле иртә Татарстан эфирга чыкты дип сорау биргән идек. 26 август дип җавап бирә безгә Балтачтан Фәнисә ханым Мустафина. Бик дөрес, 26 август. 2002 ел. Әйе. Аның беренче алып баручысы Айдар Халиуллин. Бусы да бик дөрес. Һәм безгә Фәнисә ханым шигырьдә язып җибәргән. Шигырем аша тәбрик итеп, булай диясем килә. Мәңге яшә, гомерле бул, Татарстан, хәерле иртә. Хөрмәтле тамашачылар, шундый теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Без сез булганда гына яшибез. Алга таба да бергә яшәргә, бергә эшләргә насыйп булсын. Бу бүләкләр Балтачка китә. Хөрмәтле тамашачылар, инде тапшыруыбызны төгәлләп, сезгә бер генә сүз белән мөрәҗәгать итәсем килә. Сезнең җылы өйләрегездә һәр вакыт зәңгәр экраннар гөрләп эшләп торсын һәм сезнең һәрбер иртәгез хәерле иртә Татарстан тапшыру белән башлансын иде. Сезнең иң зур хыялыгыз югаласым килә. Югаласым килә мине. Ачып бар үзенең кыйбласын билгеләгәндә ирешкән уңышлар турында киләчәктәге очрашуларда да дәвам итәрбез дип уйлыйм. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә, изи гамәлләр кылып татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән, имин булыгыз.